Менә сез талант дидегез, әйме, студентлар арасында. Сез еллар дәверендә менә 40 ел дидек, 25 ел укыту күрәсез бит инде. Кеше укырга килгәндә үк, монысы ялкаурак, монысы җитеп бетми, монысы тырыш, монысы менә талант. Менә талант ягыннан саекмыймы менә яшьләр хәзер? Талантлы яшьләр күпме? Һәм үзегезнең ничә студент, ничә шәкерт укытып чыгарганыгызны әйтә аласызмы, якынча гына булса да? Әйе, менә 25 ел бит инде мин җитәклим шушы җырчылар әзерләү кафедрасын. Әйтеп китим инде, минем иң беренче шәкертем Лилия Муллагалиева. Әйе. Менә шушы еллар дәверендә төрлесен ишетергә, төрлесен төрле күрергә туры килде инде. Төрле төрле дәрәҗәдәге, әйтик инде, җырчы булу теләген белдергән яшьләргә име, яшьләрне күрергә туры килде. Әлбәттә, җырчы профессиясенә кызыксыну бик зур, бик зур. Элек тә ул, әйтик инде, бу кызыксыну булды, ләкин хәзер ул бигрәк тә күбәйде. Менә күрәсез, безнең эстрада инде онда аны санап бетергесез ул яшьләрне. Ләкин миңа бик күңелле, минем йөрәгемә рәхәт, күңелемә рәхәт, күбесе минеке. Безнең институтны тамамлаган безнең шәкертләребез, дөрестән дә мин менә хәзер шундый нәтиҗәгә киләм. Менә дөрес юнәлеш биргәнмен икән, биргәнбез икән без менә безнең шәкертләргә. Хәзер бит алар менә күбесе безнең дәүләт оешмаларында, ул җыр бию ансамблендә, Бөрмәнчектә, Фуз Рахманов ансамблендә, Казан филармониясендә, опера театрында, Миләүшә Доминтарова камера хорында, бөтенесе дә үзләрен таптылар. Аннары үзләре күпме безнең инде йолдызларыбыз бит инде. Әлбәттә, мин барысы өчен горурланам. Ләкин менә аларны, әлбәттә, кеше итеп, тәрбияләп, укытып чыгару бик авыр. Шулай. Бик авыр. Төрлеләре килә инде менә кабул итү имтиханнарына, инде бер нәрсә дә, бер тиенгә дә тормый торганнары да бар, имә. Аннары таланты, әлбәттә, минем инде күрәсең, тәҗрибәм бу өлкәдә бик инде хәзер үсте. Мин авыз ачуга беренче нотадан ук инде ишетәм, бу яшь җырчыны, бу киләчәк кызымы, җегетеме алыйммы, юкмы, мин инде шунда ук аны минем сизгерлек, сиземлек бик көчле. Бик көчле. Әлбәттә, мин әйткәнем бар инде менә, барыбер җырчыны ничек истә калдыралар? Ничек истә калдыралар? Син беләсең, Алмаз? Сиңа сорау. Җыры буенча, тавышы буенча? Тавышы буенча, ә тавышының нәрсәсе буенча? Үзенчәлекле ниндидер тавышы бар. Нәрсәсе буенча? Тембры. Тембры, дөрес, тембры. Менә мин кабул иткәндә шулай ук тембрга игътибар итәм, тембрга. Тавышны аны үстереп була. Аның диапазоны бер генә октава булса да, әйме, күнегүләр белән дөрес мәктәп биргәндә, дөрес юнәлеш биргәндә тавыш үсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулаймыни? Җыр сәнгатенә мөкиббән булган шәкертләр, алар бик күп. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, эшегездә, тормышыгызда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт.